бүгінгі дүл юнәліш көрсетеміз. Ол татар тормышын ұйыштыру, мәгариф, білім білән фән, мәдәниет, тел, традициялар, сәнгать һәм әдәбият и мәгълүмати мөхит. Хакимият органнары безнең өчен ярдәмче булмасалар, безне алып бармасалар, biz үзебезнең стратегия белән генә ала китә алмыйбыз. Безнең 45 муниципаль оешма бар, Татарстан күләмендә хөкүмәтебез бар. Һәр бер оешма үзебезнең телне, эшне, көндәлек тормышны оештырыр өчен бюджеттан үзебезнең биргән налоглар буенча кире кайтарып тормышка ашыралар һәм без үзебезнең тормышны алып барабыз. Россия күләмендә Владимир Владимирович ни булачак безнең президентыбыз, националь лидер булачак. Буларак Россия яшәүче халыклар өчен стратегия кабул итте. Шуңа күрә без аны карадык. Безнең үзебезнең стратегия бик матур гына бара. Андагы пунктларда керә, бергә бәйләнәбез. Шуңа күрә субханаллах ул яктан да безгә ярдәм кулы бар. Һәм инде хөкүмәт, Россия хөкүмәте шушы стратегияны тормышка ашыру өчен үзенең планын кабул итте. Россия күләмендә дә шушы националь стратегияны алга алып бару өчен акча бирелә. Һәм 20 елга кадәр иң беренче чиратта шушы үсеш юлыннан хәрәкәткә килергә тиешле факторлар буларак күрсәтелә. Ул татар авылы, татар мәхәлләсе һәм Татарстан. Мәхәллә дигәндә ниндидер дини йортлар тирәсенә җыелган кешеләр төркеме генә түгел, гомумән нәсел булып, туганнар булып яшәүчеләр дә, чит төбәкләрдә татарлар булып берләшеп яшәүчеләр дә, иҗтимагый оешмалар тирәсенә берләшүчеләр дә, мәчетләр тирәсенә берләшүчеләр дә, ягъни берлекләр, татар булып, татар тормышын оештырып яшәүче берлекләр күздә тотыла. Һәм әлбәттә, безнең таяну ноктабыз ул иң беренче чиратта Татарстан, Казан безнең иҗтимагый һәм рухи мәркәзебез. Адаптация принцибы бу очракта татар тормышын үзгәртеп коруда, ул татар авылында заманча яшәү шартлары тудыруны үз иченә ала. Икенчесе, шәһәрдә татарча яшәү кирәлеге булдыру. Бу шулай ук гаять мөһим һәм бәлки бүгенге көндә әлеге оешмалар булып, яшәү, татарча яшәү кирәлеге булдырып, мәхәлләләр булып оешмаган җирләрдә шундый кирәлек булдыру, ул безнең иң зур максатларыбыздан берседер. Чөнки бүген татарларның күп өлеше шәһәрләрдә гомер кичерә. Шәһәрдә татарча, баланы татарча тәрбияләү кыенлашты. Элекке чорлардан караганда. Монда авыл гына түгел, монда гомум ситуацияда истә торып кирәк. Глобальлашу афәте. Хәзер мәсәлән минем кызларым менә авылга кайта иде. Балаларын, оныкларын мәсәлән авылга кайтсам, анда алар татарча өйрәнеп кайтырлар микән дип шикләнәм, чөнки мин үзем татар авылларына кайтам, татар авылларында да еш кына балалар үзара урысча аралашып уйнап йөриләр. Гаҗәпләнеп кайтам. Без менә минемчә иң кирәкле, иң авыр вакытта мәсьәләне күтәрдек. Бу бик дөрес. Татарстанның 100 елга якынлашкан вакытта без яңадан үзебезнең киләчәгебез, үзебезнең барлыгыбыз турында уйланабыз. Һәм аны саклау, татар милләтен, татар мәдәниятын, татар мөхитен саклау юлларын эзләү турында уйланабыз. Үзебезнең җитәкчеләребезгә дә хәерле акылларын биреп, шушышларыбызның ахырын күрергә һәм үзебездән кала торган халык фикерен күбрәк тыңларга кирәктер. Һәм халыкны күбрәк сөйләтергә кирәктер. Районнарда гына түгел, миңа калса Казаныбызда да шундый фикер алышу булырга тиеш. Һәм фикер алышу дигәндә күбрәк кешеләргә үз фикерне белдертергә мөмкинлек бирергә кирәктер. Монда проблемаларны ачыграк күбрәк сөйләргә кирәк, анализ кирәк. Хәзерге вакытта халкыбыз нинди халәттә? Күпме кеше татар телен яхшы дәрәҗәдә белә, күпме кеше туган телне, сөйләм теле рәвешендә генә белә. Күпме татарлар татар телен гомумән белми. Татарлыкны нәрсә аркылы татар кешесе билгели төрле җирлектә. Шул анализ әле безгә җитеп бетми, ул бар, ул тарих институтында барланган анализ, әмма бу стратегиядә ачыктан-ачык халыкның бүгенге халәтен кешеләргә җиткерергә кирәк. Шуңа гына таянып, без үзебезнең
жауапларының барлай алыр едік деп ойлаймын. Нәрсе стратегияда тағын жетмей, дәулетшілігіміз турында сөзлер, дәулетшілігіміздің нығыту, федерализм, яғни біздің müstaqillikni перспективалары, келешегі бар ма? Болмаса нәрсәші була, бүгінгі саясат васаятында республикабызны ничек саклап калырга, ничек дәүләт аркылы, Татарстан дәүләте аркылы халкыбызны үстереп була дигән сорауларга җавап эзләргә кирәктер. Татарстан тарихын укытуны, төбәк тарихын укытуны күбрәк кертү. Именно төбәк тарихы нәрсә дигән, районнар, авыллар тарихын мәктәп программасына кертеп укыту. Кемнәрдер әйтер, төбәк авыл тарихын, район тарихын кружокларда, ниләрдә генә өйрәнеп була дип. Юк, кружок белән конференцияләрдә генә булмый. Анда бөтен бала йөрми бит. Беренчедән Татарстан һәм 3 зур урынды әйтергә була. Берсе Башкортстан, икенчесе Мәскәү, өченчесе Урал һәм Көнбатыш Сибир дип әйтергә була. Бу төп җирләр. Нижегородский һәм Пенза җирләрендә менә татарларның әле сакланган җирләре бу безнең булган тукымнарны, орлыкларны саклап, алга барырга тиеп. Шуның өчен безнең татар авылын беренче чиратта саклап, татар бистәләрен һәм татар мөхитен тормышка без ашырып җибәрсәк, безнең эш булачак.